20 saat 30 minut эфирда Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайрлы киеше хәзер булачак темалар турында. Bir yılı 19 үрдәкне буторлап ташлаганнар. Bu yakta 5 iti, менә монда йөриләр, уннан артык эт бар ие. Әлмәт районы Урман Кәлә юлында этләр көтүе йорт кошларын юк иткән. Алар белән ничек көрәшләре хакында Люциана Тфулина. Bugün aşık havada vakansiyalar yarmınkası ötті. Biz realtordan başlap direktora xat üstəbiz. Bizdə kariyerni rost var. Xizmat bazarında vakansiyalar ko'pmi? Ham onda nindi ish haqlari taqdim etiladi. Shulpan Qosimov ko'rib qaytdi. İş мәкәрләрне кайда һәм ничек укытырга? Вузларда biz балаларыбызны яңа таләпләр буенча өйрәтергә тиеш. Бизнес вәкилләрен укытуга багышланган халыкара конференцияда нинди тәкъдимнәр яңгырады? Аларны Рүзәл Шаипов ишетте. Башкалада сабан туена бүләк җыюыздан. Халыкны җәлеп итә торган шундый матур гореф-гадәтебез бик шатландыра менә бу. Башкала халкы һәм шәһәр кунаклары сабан туй батырларына һәм уеннарда катнашучыларга нинди бүләк әзерләгән? Тулырак Инзилә Хусәйнова. Бүгін Қозан үзәге милли җыр-моңга күмелде. Урамнардан бизәлгән атларыбызды елга бер генә тапкыр шулай башкала халкыбызның бик борынгы һәм әле дә яратып башкарыла торган юласына кушыла. Кайдадыр аны сабан туйга сөрге җыю диләр, кайдадыр сүрән салу, кайдадыр бүләк тапшыру. Ничек кенә аталмасын, ул бәйрәмгә әзерлекне аңлата, милләтнең кунакчылыгын күрсәтә һәм әлбәттә батырларга хөрмәт билгесе булып тора. Бүген 4 җигүле ат шәһәрнең 4 урыныннан кузгалды һәм 2 сәгатьтән алар Камал театры каршындагы мәйдан очрашты. 5 ел дәвамында шәһәрдә үтәлә торган традиция катнашучыларның төрле милләттән булуы һәм республика рәисенең бүләге турында Инзилә Хусәйнова. Сөлге җыям күрегез. Казан Кремле бүген шоугыр килеп торды. Ураннар татар моңына күмелгән, атлар шигүле сөлгеләр белән бизәлгән, кешеләр милли киемнәрдән. Бу манзараны күреп, кунаклар һәм туристлар туктала. Фотога төшәләр һәм төшерәләр. Һәм монда берәү дә биемичә китми. 12, 13, 14 iPhone-ны үзегез уйнатырсыз. Теләк белән кабул итеп алыгыз, пожалуйста. Степан Сорич, бик зур рәхмәт сезгә. Беренче тукталыш Сөембикә манарасы һәм республика рәисе резиденциясе. Рөстәм Миңнеханов исеменнән сабан туй бүләген алып чыгалар. Рәиснең эшләр идарәчесе Мөслих Сиддыйков телефоннар тапшыра. Бүләк белән сөендергән өчен 3 тапкыр рәхмәт әйтеп биетәләр. Йоласы шундый. Кул Шәриф мәчете, ресторан, музей хезмәткәрләре бүләкләр әзерләгән. Чәкчәк, уенчыклар, мендәрләр, хәтта велосипед. Бу матур йоланы Казанда инде 5нче ел уздыралар. Авылда шикелле бу традиция обычный есик ясыйлар. Безгә дә бүген без аны Казанда күрсәтәбез, ничек булырга тиеш ул. Сабан туй һәрбер татарның йөрәк түрендә яши. Казан мэриясе, министрлыклар, төрле оешма вәкилләре дә күчтән әш белән каршы ала. Кызлар, туташлар бергәннәр буларны чигеп. Өлкән буын яшь чакларга кайтып килгән кебек булдык ди. Элегрәк алар сабан туй батырларына дип кулъяулык чиккән. Бүләк җыючы егетләргә тапшырганнар һәм шушы егетләргә исемнәрен кулакларына әйткәннәр, шушы егеткә тапшыра әле дип. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры каршында 2нче тукталыш. Монда чын сабан туй бәйрәме оештырганнар. Капчык киеп тә сикрәләр, шүлмәк тә ваталар. Шушы сәхнәдә үз бүләген Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева тапшырды. Ул милли киемнән килгән, бәйрәм белән котларга дип кунаклар арасыннан да татар костюмындагы нәни кызны алып чыкты. С праздником! Дәүләт советыннан, татар конгрессыннан да бүләк тапшырдылар. Республиканың Татмедиа агентлыгы һәм Айдар Сәлимгәрәев исеменнән 5 журналга бушлай язылу мөмкинлеген бүләк иттеләр. Сабан туйның иң тапкыр, иң акыллы ярышчыларга ирештерелсен иде. Аннары җигүле атлар бер үк вакытта Туган авылым комплексы һәм Иске татар бистәсеннән кузгалды. Авылларда сабан туена бүләк җыю ел сайын узан. Хәзер бу матур күренеш башкалада да күркәм гадәткә әйләнде. Менә шулай җигүле атларга утырып, гармуннар уйнап, җырлап, биеп халыкның күңелен күрәләр. Башкала кунаклары таң калып карап тора. Иске татар бистәсендә Мәрҗани һәм Апанай мәчетеннән бүләккә түбәтәйләр, шиккән сөлге, дини китаплар бүләк иттеләр. Бит инде безнең атлар белән җәяүле булса да урамнарга узып барганда кемдер чыга
Ягара, кем чиккен яулыклар, Казан силгеләрен төбәтәй белән сәме. Иске Казан префектурасы хезмәткәрләре микродулкынлы мич алып чыкты. Шәһәрдә күрсәтәсе килә балалар өчен. Безнең балалар барыбер күпләр авыллары юк, шуны күрсен өчен. Казан үзәгендәге ресторан хезмәткәрләре милли киемнәрдән каршылый. Шәһәр халкы да Сабан туена бүләк әзерләгән. Яулыга алып килеп бәйләп куйдым әле бер күчтән әчитеп авылдан алып килгән сандыктан элекке. Шулай алар Казан үзәгенә әйләнеп Камал театрына килеп җитте. Монда бүләк җыючыларның үзләрен бүләк көтә иде. Театр артистлары сәхнәдәге иң классик әсәрләрнең берсе Зәңгәршәлдән үзек күрсәтте. Халкыбызның үлмәс Зәңгәршәленнән истәлек булсын. Әлбәттә, бүләккә дә алардан Зәңгәршәл иде. Камаллыларның бу традициясенә дә инде берничә ел. Иртәгә бүләкләр Казан Сабан туенда уеннарда катнашучыларны сөендерәчәк. Инзилә Хөсәйнова, Ләйсән Сәетов, Алмаз Зыйддинов, Яңа гасыр каналы. Димәк, иртәгә Казанда Сабан туе төп майдан Тынычлык бистәсендәге кайынлык кунакларны шулай ук Акыш күленә һәм Дәрвишләр бистәсендәге кайынлыкка чакыралар. Шәһәр хакимияте әлеге урыннарга мөрәҗәгать җәмәгать транспорты белән барырга киңәш итте. Иртәнге сәгать 8-дән бәйрәм биткәнчегә кадәр өстәмә автобусларда йөрәячәк. Әйтик, Тынычлык бистәсенә 4 урыннан китеп була. Җиңү проспекты метро станциясе, 10-нчы микрорайон, Казан филармониясе, Глазунов урамы тукталышлары. Анда шулай Казан 1 станциясеннән шәһәр яна электричкасы белән дә барырга мөмкин. Сабан туеның үзәк ярышы билгеле инде татарча көрәш. 3 майдан батырына да быел бүләккә бәрән һәм квадроцикллар тапшырылачак. Бәйрәмгә бара алмаучылар экран аша күзәтә ала. Көндезге 3-тә Сабан туена ТНВ һәм ТНВ Планета каналлары күрсәтәчәк. Сабан туеның иң төп ярышларының берсе булган ат чабышы бүген Казан ипподромында үтте. Анда Россиянең 15 төбәгеннән китерелгән 135 чабышка ярышты. Ипподромдагы узышларны Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов белән дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев та карады. Атлар арасында Америка, Швеция, Финляндиядә үстерелгән чабышкылары бар. Татар тукымлылары да ярышты. Иң дәрәҗәле бүләк Сабан туй призы күләме исә 350 мең сум. Аңа кем лаек булганын Илдар Сафиуллин белде. Сабан туе уңайнан оештырылган ярышны татар токымлы атларда башлап җибәрәләр. 7 чабышкы аргамак призы өчен узыша. Кушаматларда үзебезчә алтын, ялкын, акбарс, каюм. Бу чабышкыларны Теләче, Әлки, Лениногорск районнарыннан алып килгәннәр. 2 чакрымга узыштылар. Приз фонды 200 мең сум. Беренче булып Теләчедән Ферзә Рәгыйнятуллин аты килде. Аның гаиләсе татар атларын үрчетә. Аякта башланган беле ат белән инде. Алмыйсың да атны. Менә мин улатларны үзем гөбәгән тудырам, үстерәм, өйрәтәм. Уже ничек акыл бирәсең, шулай булай атлар. Ат чабышын карарга Рөстәм Миннеханов та килде. Татарстан рәисен ипи тоз белән каршы алдылар. Биргә җыелган тамашачылар өчен иң дулкынландыргыч мизгел узышның төп мәйданында булса, чабышкылар өчен иң җаваплы урын менә шушы киртә белән тотып алынган күнегү мәйданы. Атларның старт алдыннан ни дәрәҗәдә дулкынланганнары, курыкканнары, хәтта борчылганнары аларның һәрбер хәрәкәтләренә чыккан. Менә күргәнебезчә, тренерлар, остазлар ике яклап атларны тотып бара. Ярышның ни дәрәҗәдә җаваплы, кискен буласын, хәтта атлар үзләре дә сизеп торалар. Бүгенге төп бүләк Сабан туй призы күләме 350 мең сум. Аны алу өчен 12 чабышкы катнашты. 1 чакрым 600 метрлык дистанциядә узыштылар. Монда 3 һәм аннан зуррак яшьтәге атлар узышты. Алар Татарстан районнарыннан, шулай ук Самара, Оренбург, Мәскәү өлкәләреннән. 4-се Америка Кушма Штатларында туган. Шуларның берсе 6 яшьлек Musical Story кушаматлы чабышкы иң көчле һәм җитез атларының берсе. Узган еллардагы ярышларда 2 миллион сумга якын приз иткән булган. Бүген дә аңа тиңнәр табылмады. Җайдагы Мирзабек Капушев 1 километр 600 метр дистанцияны 1 минут ярымда үттеләр. Лошадь очень сильная. Җиңүебезгә бернинди дә шигем юк иде. Чабышкы бик ышанычлы. Узыш дистанциясын җитез үттем. Күп ярышларда җиңгәнебез бар. Шуй менә балаларга да күрсәтергә алып килдек. Балалар да бик кызыксынып карыйлар. Мәсәлән, ничә яшьтән йөрим монда? Әти белән бергә 9-да тумаган әле. Менә миңа 84 була. Әле һавамында була. Казан ипподромында узган ярышта Татнефть, Татспиртпром җәмгыятьләре, Ат спорты федерациясе, Казан мэриясе, авыл хуҗалыгы һәм азыклык министрлыгы призлары өчен узыштылар. Россиянең 15 төбәгеннән 135 чабышы катнашты. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Алексей Песошин бүген хөкүмәт йортында уздырган киңәшмәдә Казан Сабан туенда иминлекне тулысынча тәэмин итәргә кушты. Аның кагыйдәләре катгый үтәлергә тиеш диде ул. Җәмәгать тәртибе 28 июньдә узачак Корбан бәйрәме вакытында да сакланырга тиеш. Хөкүмәт рәисе район башлыкларына бу мәсьәләне контрольдә тотарга дигән бурыч та куйды.
Еще раз обращаю внимание организаторов праздничных мероприятий. Бәйрәм чараларын оештыручыларга һәм хокук сакчыларына мөрәҗәгать итәм. Сабантуй мәйданчыкларында барлык иминлек таләпләре үтәлергә тиеш. Киләсе атнада республикада Корбан бәйрәме дә узачак. Шуңа район башлыкларына бөтен мәчетләрдә, сарык чалу урыннарында җәмәгать тәртибен саклауны тәэмин итү мөһим. И соблюдение порядка в культовых объектах, в местах заклания жертвенных животных. Республикада янгыннар белән хәл катлаулы бүгенге киңәшмәдә Алексей Песошин саклану чараларын күчәйтергә кушты. Ут чыгу куркынычы турында хәбәр бирүче җайламаларның төзеклеген тикшерү, газ җиһазлары, электр чыбыклары һәм мичләрнең иминлек таләпләренә туры килү-килмәвен ачыклау мөһимлеген искәртте. Соңгы бер атнада республикада 2 зур янгын чыкты. Казанның Чехов урамындагы йортның түбәсе янып бетте. Тукай районының Сәйит авылында 7 кешенең гомере өзелде. Татарстан рәисе район башлыклары һәм куткаручыларга янгынга каршы көрәш чаралары күчәйтү бурычын куйган иде. Алексей Песошин торак йортларда кисәтү эшен активрак алып барырга диде. Бигрәк тә күп балалы һәм социаль якланмаган гаиләләрне, ялгыз өлкәннәрне карап торырга киңәш итте. В ходе подомовых обходов важно провести. Йортларга кирип йөргәндә улулар белән дә, балалар белән дә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре турында сөйләшү мөһим. Ут чыкса нишләргә, янгын сүндерү җайланмаларын ничек кулланырга, алар бу хакта белергә тиеш. Бу эшне бер генә тапкыр түгел, даими оештырырга кирәк. Проблемалы гаиләләргә кимендә 3 айга бер барыгыз. Семьи проблемные следует проводить как минимум 1 раз в квартал. Иртәгедән Татарстанда җылыта башлаячак явым төшем булуы мөмкин дип фаразлый синоптиклар. Республикада бу атна дәвамында торган салкыннар төньяктан килгән акрын хәрәкәт итүче тропосфера катламы тәэсире һәм салкын һава агымы белән бәйле булган. Иртәгә атмосфера фронты якынлашу сәбәпле урыны белән кыска вакытлы яңгыр явуы ихтимал. 22 градуска кадәр җылытачак. Якшәмбе явым төшемсез, температура плюс 24 градус була. Татарстанның кайбер районнары урманнарында янгын чыгу куркынычы зур. Әлмәт районы Урман Кәлей авылы халкы кыргыйтләрдән интегә шушы көннәрдә алар көтүе белән шәхси хуҗалыкка үтеп кирип 19 үрдәкне бутарлап ташлаганнар һәм бу һөҗүм итүнең беренче чирагы гына түгел икән. Авыл халкы бүген кыш кортыннан бигрәк балалары өчен куркып яши, чөнки этләрнең кешеләргә ташлану чираклары бар инде. Җирле хакимият бу проблеманы хәл итәр өчен нәрсә эшли соң? Әлмәттән үз хәбәрчеләребез материалы. Так, вот то, что от уток осталось. Просто вот загрызли. Әнвәр Ювакаев әрәм булган кышларын күрсәтеп сыкрана. 380 сумнан сатып алынган бәпкәләр инде суярлык булып өлгергән иде ди ул. Этләр күз ачып йомганчы 19 үрдәкне юк итә. Хатыны белән куып та карыйлар, ләкин алардан тиз арада котылырга көчләре җитми. Эт тавышын ишеттек тә, ирем йөгереп чыкты да, уф, бетте, мәйтәм нәрсә булды. Йөгереп чыксам, монда 3 эт үрдәкләрне кимереп ята. Берсе ишек алдында йөри, без аны куа башлагач, гел ыргыла башлады. Шул хәтле эшәке. Авылда бу инде беренче очрак түгел, күршеләрендә 9 үрдәкне бутарлаганнар, берәүләрнең тавыкларын әрәм итәләр. Ләкин иң куркынычы этләрнең кешегә зыян салу ихтималы бар. В прошлом году зимой вот сам видел, когда Былтыр баланы талы яздылар инде, мин күреп алдым, аларны куып тараттым. Авыл җирлеге башлыгына да әйттем, ләкин җавап кына булмады. Гел төнне чыгарга куркыныч, монда ишек алдына кыш көне тем более. Ул балалар мискинкәйләр ничек мәктәпкә йөри торганнардыр. Светлана Мәүлетова инвалид бала тәрбияли, аны еш кына ишек алдына алып чыгып үзен генә калдыра. Койма булса да куркыныч ди ул. Не дай бог, собаки зайдут еще раз во двор и могут укусить ребенка. Баланы үзен генә калдырмый башладым. Этләр бик усал, урамда йөреп явызланып беткәннәр. Шуңа сак булырга кирәк. Авыл җирлеге башлыгы да саклык чараларын халыкның үзенә күрергә кушкан, ягъни капка кыймаларны бикләп йөрергә. Әлмәт шәһәренең үсеш департаментында кыргый итләрне аулау өчен бу авылга җаваплы ишманы еш чакыртуларын әйтәләр. Между исполнительным комитетом и подрядной организацией Махсус оешма белән 639 хуҗасыз этне тоту буенча килешү төзелде. Шуларның 570-ен инде кулга төшерделәр. Аларны стерильләштерәләр, котыру җиреннән прививка ясыйлар, чип куялар. Ләкин чип этләрнең усалыгын бетерми шул. Бүген кыргый этләр проблемасы барлык төбәкләр өчен дә актуаль. Чөнки яңа закон буенча аларны атарга ярамый. Урман Кәлей авылында исә үлгән үрдәкләр урынына яңаларын алып, кыймаларын ныгытырга җыеналар. Әлмәт районыннан лейтенант Фулин Алсу Ахмәтҗанов, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.
Бақшачылық şirketine яңа жетекші белгіленген, халық оның кім екенін білмейді. Қозан шетіндегі кооператор жәмғиетінде яшаушылар мындай проблемаға юлыққан. Мыңаршы 3 жыл ішлеген рейс şirketіне білгілінікке шығарды дейдер. Шуңа күрә өздері яңа рейс сайлап қойған, һәм оның вазифаларын закон бойынша рәсмиләштергәннәр. Әмма бір атна әлек оның орнына башка кеше белгіленуі ашыклана. Тик элемтәгә чыкмый диләр. Четерекле мәсьәләне Шулпан Касымова өйрәнде. Шушы мусор, бөтен кооператорны безне басачак менә бу мусорлар. Фирдәүс Гайфуллина инде 35 ел дәвамында җәй айларында бу бакчачылык şirketендә яши. Шүп-шарның бер кайчанда булай өйләп торганы юк иде. Безнең белән киңәшмичә яңа рәис билгеләнгәч, бернинди эшләрдә башкарылмый ди. Безгә су булса, ут булса, акчабыз түләнеп, иясенә барып җитсә, безгә башка бернинди әйбер кирәк түгел. Биредә яшәүчеләр әйткәнчә, элек бакчачылык şirketенең рәисе Лилия Гаделшина булган. Ул бакчачыларга әйтеп тормыйча гына 3 ел элек билгеләнгән була. Шушы вакыт эчендә бер нәрсә эшләмәде. Бездән җыелган акчалар юкка чыкты. Ут һәм су өчен түләнмәгән бурыч күп диләр. Бу елның февраль аенда халык бакчачылык şirkete рәисен җыелыр җыеп үзе сайлап куйган. Ул Юрий Егоров. Җәмгыять белгенлеккә чыкмасын өчен бергәләп җиң сызганып эшкә керешәләр. Мы все делали по закону. Вот у нас первый протокол. Барысында закон буенча эшләдек. Менә безнең Юрий Егоровны сайлаган бер көтмәбез. Идарә әгъзалары да билгеләнде. Без бергәләп бурычларны түли башладык. 1 миллион 700 мең сумнан 800 меңгә калды. Тик бер атна элек Юрий Егоров банк аша хезмәт хакын ала алмаган. Сәбәбен бу вазифага башка җитәкче билгеләнгән дип аңлаталар. Шулай итеп, бакчачылар алар рөхсәтеннән башка рәис сайланганы турында белеп ала. 8 числа мы узнаем о том, что в налоговой прошла регистрация какого-то человека. 8 июнь көнне салым инспекциясендә ниндидер яңа кешене рәсмиләштерүләрен белдек. Ул безнең бакчачылык şirketенең яңа рәисе диделәр. Аның кулында бакча документларыннан тыш безнең тарафтан сайланганлыгы турында беркетмә булырга тиеш, әмма буларның берсе дә юк. Димәк, аның документлары ялган. Сайлап куйган председательне менә игнорировать итеп яңа председатель сайланды. Тоже менә закон булмаганга шулай бит инде ул. Ниндидер определенный закон. Кем тели шул председатель була ала. Бакчачыларга яңа рәиснең Шулаев икәне билгеле. Телефонын беләләр. Біз аңа шалтыратып аңлатма сорарга теләдек. Әмма ул телефоннан алмады. Бакчачылар да безнең белән элемтәгә чыкмый диләр. Вызываемый абонент не отвечает. Мы попросили приостановить платежи. Без әлегә халыкка коммуналь хезмәтләр өчен акча түләми торырга куштык. Алар бит юкка чыгарга мөмкин. Хәзер канун бузучылар белән закон нигезендә көрәшергә тырышачакбыз. Бакчачылар бурычлар җыелгач, утны, суны изәргә мөмкиннәр дип курка. Алар февральдә яңа устав кабул иткән була. Аның буенча рәисне җыелыш беркетмәсе нигезендә генә сайларга мөмкин. Указанные регистрационные действия были проведены с нарушением устава садового товарищества. Яңа рәисне билгеләгәндә бакчачылык şirkete уставын исәпкә алмаганнар. Димәк, бу хукук бузу дигән сүз. Әлеге чиракта салым органнары аның урынына халык тарафыннан сайланган рәисне калдырырга тиеш. Аның бу вазифада калу хукукы бар. Бакчачылар элек рәис булып эшләгән Лилия Гаделшинаны да судка биргә җыена. Алар фикеренчә, бу ханым кооператор şirketen белгенлек хәленә китереп җиткерү белән бергә җәмгыятьнең документларын да бакчачылар тарафыннан сайланмаган кешегә тапшырган. Шулпан Касымова, Алмазиятдинов, Яңа гасыр каналы. Аттракционнарны урнаштыру һәм аларны куллануда прокуратура күп санлы кагыйдә бузулар тапканы. Яшел үзәндәге батут хуҗасын хәзер ни көтә? Бу турыда Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән белә аласыз. Замана эшмәкәрләре ничек укытырга? Казан федераль университетында бүген әлеге сорауга 100дән артык белгеч катнашында җавап эзләделәр. Халыкара конференциядә тәҗрибә уртаклашырга дөньяның 20 иленнән бизнес алып барырга өйрәтүче галимнәр килгән. Анда республика рәисе Рөстәм Миннеханов белән аның хакимияте җитәкчесе Әзгат Сәфәров катнаштылар. Фикерләрне Рүзәл Шарипов тыңлап кайтты. Менеджмент, в план производства. Эммануэль Кавва Замбия егете медицина белеме алган КФУның бизнес мәктәбендә дә укыган. Туган ягында дарулар җитештерүче компаниясе дә бар. Хәзер үз тәҗрибәсендә кулланып студентларга эшмәкәрлек нигезләрен өйрәтә. Это просто вот дало мне жизнь, куда... Иктисадка кіріп кету тұрмышымны дөптен үзгәртті. Мин үз алдыма қойған барлық мақсатларға да ерештім диярлік. Хәзер студентларымны да шундай үрләр яуларға өйрәтем. Халыкара конференцияга Эммануэль кебек тагын йөзләгән белгеч килгән. Алар 20 илдән Иран, Кытай, Сербия, Татарстан галимнәре дә бар. Эшмәкәрләргә белем бирүдәге мөһим мәсьәләләрне Рөстәм Миннеханов белән республика рәисе хакимияте җитәкчесе Әзгат Сәфәров катнашында карадылар. Сегодня как никогда актуальна задача подготовки управленческих кадров, которые способны работать в самых сложных условиях. Несмотря на непростую международную ситуацию, мы стремимся расширить связи с дружественными государствами, в
том числе и в научно-образовательной сфере. Россияда бизнес алып барырга узган гасырның 90-нчы елларында өйрәтә башлыйлар. Әмма хәзер заманча укытуга күчәргә кирәк. Шул ук вакытта көнбатыш үрнәгеннән көнчыгышныкына йөз тоту мөһим ди белгечләр. Бизнес-образование России должно сконцентрироваться на том, чтобы помочь стране и бизнесу. Бизнес тармагы илебезгә санкция басымын җиңелрәк кичерергә ярдәм итәргә тиеш. Бу технология һәм кадрлар бәйсезлеген тәэмин итүгә дә кагыла. Безгә хәзер тармактагы үзгәрешләрне тоеп, яңалыклар кертеп эшләргә кирәк. Иң элек Татарстан тәҗрибәсенә тукталдылар. КФУ галимнәре эшмәкәрләрне ясалма интеллект һәм виртуаль чынбарлык мөмкинлекләрен кулланып укытырга тәкъдим итә. Аларның заманча алымнары нәтиҗәлеген күрсәткән инде. КФУның югары бизнес мәктәбе илдә иң алдынгылардан санала. Ул 2000 елда барлыкка килгән. Һәм монда җитәкчеләрне дә яшәешнең төрле тармакларында эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләрне дә әзерлиләр. Шунысы да мөһим, узган ел республикада җитештерелгән продуктларның 43% нәкъ менә биредә укып чыккан белгечләр катнашында ясала. Бетте бизнеска өйрәтергә кирәк, мәктәпләрдә, вузларда без балаларыбызны яңа таләпләр буенча өйрәтергә тиеш. Шуңа күрә менә мондый конференциялар алар бик кирәк бүген. Үзебезнең фикерне әйтә алабыз, булган опытларны тыңлап, үзебезгә ниндидер яңа уйлар килеп чыгар дип уйлыйбыз. Әлеге чарада катнашучылар иртәгә Казан Сабантуенда Татарстанның милли үзенчәлекләре белән дә танышырга ниятли. Рүзәл Шарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер тапшыруның без бергә дип аталган махсус сахифәсе, анда біз СВО зонасында эшләүче журналистларның репортажлары турында сөйлибез. Донбасста яшәүче халыкның тормыш шартларын һәм аларга нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен күрсәтәбез. Бүген Russia Today каналында эшләүче хезмәттәшебез Роман Косарев әзерләгән материалны тәкъдим итәбез. Анда ул Донецк һәм Ясиноватая шәһәрләренә Украина хәрбиләре атканнан соңгы хәлне күрсәтә. Корреспондент сүзләренә караганда, монда гади халык бу юлы 8 кеше зыян күргән. Ядрәләр торак йортларга һәм башка биналарга тигән. Журналист йорт ишегалларында яткан снаряд кыйпылчыкларын да күрсәтә. Хәзер махсус хәрби операция зонасында Донбасс халкын яклау өчен көрәш дәвам итә, чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Исегезгә төшерәбез, Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала. Татарстанда батальоннар җыела, килешү 1 ел һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт буенча хезмәт итүчеләргә гаиләләренә акчалата түләү һәм социаль ташлама да каралган. Туру урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Контракт төзергә теләүчеләр өчен бердәм телефон номеры экранда күрсәтелгән. Бүген илдә эш урыннары ярминкәсе үтте. Быел мондый чара беренче тапкыр демография илкүләм проекты буенча уздырыла. Аны Татарстанда 3 шәһәрдә Казан, Ярчаллы һәм Түбән-Камада оештырдылар. 400-гә якын предприятие 9 ярым вакансия тәкъдим итте. Эшче кадрларга ихтыяҗ көннән-көн арта, диләр Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгында. Фаразлар буенча төзелеш, сәнәгать тармагына 2030 елга кадәр кимендә тагын 173 мең кеше кирәк булачак. Бүген вакансиялар ярминкәсе менә шулай ачык һавада үтә. Биредә 40-тан артык оешма эш тәкъдим итә. Алар арасында завод, фабрикалар, туклану, хезмәт күрсәтү өлкәләре, IT-технологияләр, медицина өлкәләре бар. Биредә яшьләргә дә, олыларга да сайлау мөмкинлеге зур. Күчемсез миллек агентлыгы хезмәткәрләре, риэлторлар эзли. Бу һөнәрияләре иң күп хезмәт хакы алучылардан диләр. Миллеккә кагылышлы 10 килешүнең 9-ы риэлторлар катнашында төзелә. Тәҗрибә бернинди кирәкми, һәрберсен укытабыз үзебез. Укытканнан соң директорлар, наставниклар һәрбер кешене бергә юлдан алып баралар. Хезмәт базарында шулай ук машина йөртүчеләргә инженер, табиб, шәфкать туташларына кытлык. Моннан тыш эритеп ябыштыручы һәм штукатурлар җитми. Хезмәт базарында югары спроста эш вакансиялары, ул безнең в основном оборонно-промышленный комплекс вакансиялары. Аларның хезмәт хаклары быелдан бик 2 мәртәбә үсте. Җәйкендә туристлар күбәйде. Шунда күрә безнең гостиничный ресторанный комплекста, бизнеста хезмәт хаклары үсә. Анда бик күп кешеләр кирәк безгә. Казан вертолет заводына фрезерлаучы токар станок операторлары кирәк. Хезмәт хаклары 130 меңгә кадәр. Авиация заводында 62-150 мең сум тәкъдим итәләр. Шулай ук иң күп хезмәт хакы түләнүчеләр арасында правлау үрмәләр буенча инженер-технолог, электр җиһазларын цикләндерүчеләр, программалаучылар бар. Аларга 300 мең сумга кадәр бирергә әзерләр.
Татарстанда хәзер 6300 кеше мәшгульлек үзәкләрендә исәптә тора. Шул ук вакытта вакансияләр саны 35 мең. Бер кешегә 5-6 эш урыны туры килә дигән сүз. Мы считаем, что это Кешеләрнең күпләп эшкә урнашуын күрәбез. Эшсезлек кими башлады. Ел башында вакансияләр саны 50 мең булса, хәзер 35 меңгә калды. Хезмәт урыннарын сайлау мөмкинлеге зур. Ярминкәгә күбрәк яшьләр килгән иде. Алар җәйге каникулга эш эзли. Музафаровлар гаиләсе биредә кызлары белән. Дизайнерлык буенча өстәмә белем ала, шуңа да шул өлкә буенча үзенә эш эзләп карарга дип уйлаган иде, ләкин күңеленә ошаган әлегә тапмады бугай. Ну, теге акча эшләр өчен инде нинди өлкәдә ярый аларга хәзер төрлесен карап карыйлар, төрлесен сынап карарга телиләр. Мин Кыстыбыйга үттем. Эшләп карыйм шунда, чөнки миңа тәҗрибә җыярга кирәк. Бөтен Россия эш урыннары ярминкәсе Ярчаллы белән Түбән Камада да узды. Аларда 377 предприятие 9 мең ярым вакансия тәкъдим итте. Эш эзләүчеләр кадрлар хезмәте вәкилләре белән очрашып, хезмәт хакы, социаль гарантияләр турында белеш алды. Контракт буенча хезмәт итәргә теләүчеләр өчен дә мәгълүмат бар иде. Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Исән мин булыгыз. 2023 елның 30 июнендә Шәрик клубы ишек алдында Камал театры оркестрының концертлар сезоны ябылу кичәсенә чакырабыз. Кунаклар Эльмира Калимуллина, Эльмир Низамов һәм башкалар. Татарстан урамы 8-нче йорт. Рәхим итегез 6 яшьтән өлкәннәр өчен. В аптеках Фармленд летняя фишка. Покупай в Фармленде, получай фишки, обменивай на подарки. Подробности в аптеках и на сайте farmland.ru. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. Контрибуция түләмәс өчен, динебез, милләтебез мәсхәрә ителмәсен өчен, буй җиткән кызларыгыз хур булмасын өчен, милли сармая, акча кирәк. Премиальный внедорожник Exit – это технологии, комфорт и уверенность на дороге. Только в июне в Exit-центре РРТ с выгодой до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв на Чуйкова 54Б. Звоните 207-2080. Лента поздравляет с праздником Курбан-Байрам. С 22 июня по 2 июля. Колбаса конская, родные места, 149 рублей. Во всех магазинах и с доставкой. Лента. Он мне нравится. Такой экономичный. Перед ним невозможно устоять. Эту дверь хочется открыть. Стильный, энергоэффективный, знаменитый. Холодильник Позис. Легенда российского холода. Этим летом смотри, чувствуй, радуйся. Все будет хорошо. Нагада ползучего. Нагада летучего. На всякого гада. Кра. То, что надо. Один пшик. Насекомым кранты. В один миг. Кра. Насекомым кранты. Исәмисез эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне ганачының мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастерда үзегез теләгән корпуслы җиһазны эшләтү җәй көне арзанрак. Лето промокодын әйтсәгез, индивидуаль заказга 20% ташлама алыгыз. Казандагы телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә, Баулы, Азнакай, Әлмәттә аязучан болытлы һава 19 градус җылы. Җил төньяктан көчле. Төньяк-көнчыгыштан Түбән Кама, Ярчаллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава 20 градуска кадәр җылыта. Төнлә нибары 9 градус. Төньяктан Актаныш, Шәгырҗи, Менделеевскида болытлы, урыны белән яңгыр, температура 20 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта яңгыр явачак, көндез 20, төнлә нибары 7 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелә, 20 градус җылы. Чистая Нурлат, Мамадышта аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр явачак, көндез 20 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми. Родные края Туган як агрофирмасы үзенең 20 еллык юбилеен уңаеннан Татарстан халкын һәм кунакларын 2023 елның 1 июлендә Мөслим районының Мәлләт Тамак авылында узачак Сабан төбәйрәменә чакыра.
Башлана 16 сәгатьтә. Рәхим итегез. Hürmetli Tataristan Respublikası halkı hem qonaqlari Tuğan Yaq Родные края jamg'iyati bu yil o'zining yubileyini belgilab o'tkara. Bizga 20 yil yubiley hurmatine sizni 1-iyul kuni Muslim rayonining Mallatamaq ovulida o'zashaq Soban to'yi bayramini chaqiramiz. Programmada bayram konserti, qimmatli bo'laklar o'ynatuv, maxsus qonaqlar Tataristonning xalq artisti Rezida Sharafiyeva, Tataristonning ham Boshqirdistonning ot qozongan artisti Rishat Xvatullin boshlana 16 soatda sizni bayramga kutib qolamiz. Нужно выбрать подарок? С Флау это легко. Например, этот торт. Или этот на 1 миллион подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На Флау есть подарок для каждого. Скачивайте и поздравляйте. Hava turishig'ini tugul kishi kayfida ish o'zgara. Qo'ydag'ina bo'lsangiz da yaqin kishingizni Flau g'adatiy bo'lmagan bo'laklar marketplace-dan buketlar ham desertlar bilan shodlantirig'iz. Bunday surpriz bizlarni da irdi. Markazimiz Qozonda almashinuvchan bulutli havo o'rni bilan yomg'ir yog'ishaq. Temperatura kunduz 19-21 gradus жылы, jil tun yoqdan o'rtacha tezlikda, yomg'ir vaqtida kuchayib. Atmosfera bosimi turkumuş bağanasının 753 mm təşkil etdi. Havanın şağıştırmaşı adımlılığı 59%, jirinin magnit qıratınış. Hava turuşturunda eləgəminə şular idi, jeyləriniz motor etsin.